Эфирде атна яңалыклары студияда Гүлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Безнең эшнең нәтиҗәләре буенча, республика буенча, ил буенча булган бүтән иҗтимагый җаваплы программалар төзеләчәк. Санап чыгачаклар. Киләсе елның узачак халык санын алу кампаниясына Алабугада әзерлек ничек бара? Бер проблема бетте хәзер. Стройка артыннан йөрисе юк. Bütün внимание уделяйтербез үзебезнең эш буенча. Көтүп алган үй туе Алабуганың юхиди хезмәткәрләре бу атнада яңа бинага күчте. Кызга бала блеки генә. Шибен кадәр генә алар. Үсәләр ике шотнада зурайып агарып әйбәтләнәләр. Сүзебез Алабуга ветеринария лабораториясендә гомер итүче киләсе ел символы ак тышканнар турында. Алабугада эшлекле визит белән Татарстан Дәүләт Советы депутаты Людмила Рыбакова булып китте. Ул Бөек Ватан сугышы ветераны Хантимер Хөрмәтовны якынлашып килүче Яңа ел бәйрәме һәм туган көне белән котлады. Бүләкләр тапшырды. Илебез азатлыгы өчен яу кырына Хантимер абый 17 яшендә китә. Берничә көннән 94 яше тулуга да карамастан, пулеметче солдат сугыш вакытында узган һәр көнен хәтерли. Здравствуйте, СМС. Как настроение? Настроение как деревянный вам. Все хорошо, да? Как молодой, да? Ладно. Я. Все здорово. Менә шулай егетләрчә каршы ала килгән кунакларын Бөек Ватан сугышы ветераны Хантимер Хөрмәтов. Бабайга берничә көннән 94 тула димәссең. Үзенең туган көн алдыннан ветеран Республика Дәүләт Советы депутаты Людмила Рыбакова исеменнән котлау сүзләрен кабул итте. Җылы очрашу Бердәм Россия партиясының бөек җиңүнең 75 еллыгын каршылап акциясе кысаларында оештырылды. Гулять не ходите? Ходим. Ходите? Ходим. Я вас видела летом. Летом вот сюда хожу, посидели. На лавочке. На лавочке захожу. Ну хорошо. Инде күпме еллар узды, Хантимер абый авыр сугыш елларын бүген дә хәтерли. 17 яшендә аны Мария СССРның Суслонгер саласында хәрби хезмәт лагерына озаталар. Биредә рус телле булмаган халыкны, татарларны, башкортларны, чуашларны һәм башкаларны рус теленә өйрәткәннәр. Курсантлардан сугышка пулеметчылар, артиллеристлар әзерләгәннәр. Әмма монда килүчеләрне тәмук көткән, тирә-юньгә даны таралган лагерны үлем лагере дип атап йөрткәннәр. Ачлыктан, суыктан, төрле ширләрдән меңнәрчә кеше үлә. Суслонгер авыруы, Суслонгерда Kolçular çeyrek buldan da öldüler bit. Direkt ölerler. Diye kadar polidenete ölüp çıkarlar. Hakikaten. Ачлыктан. Açlıktan, aç yok, yem yok, açlık. Neyse, soluğa birinci orada gitti, soluğa ikinci orada, üçüncü orada niye ormana gitti. Агач кистергәме? Ağaçlarga alıp bitirir. Utun gerek bitti. Soluğa karada gerek, mıça karada gerek, utun. Nişan soluğa gerek var, utun gerek bitti. Без монда күргәннәрне эт тә күрмәде. Көне буе эшлисең, ял юк. Җилкә өстендә бүрәнәләр ташыган чакта иң башлары суелып канап бетә торган идем. Ярма салынган сыйык ашны 5 кешегә бер савытка салып бирделәр. Ул бит турында сөйләп тә торасы юк. Без тизрәк фронтка алуларын теле идек. Ичмаса монда исән калу мөмкинлеге бар иде. Бәхеткә мине ярты елдан соң сугышка Балтика буена озаттылар, дип искә ала лагерның ачысын татыган бабай. Хантимер Хөрмәтов пулеметче була. Ул Эстония, Латвияны азат итүдә катнаша, 4 тапкыр яралана. Шаккатырсың 94-кә җиткәндә бабай әле ипиләрне дә үзе пешерә. Resimler senin resmin. Altı kaşığına bir kaşığını, iki kaşığını koran salam da serip bula. Ağıp pişirsem altı kaşığına su salam da indi. Tutsalam da durursalam da pişirem. Pişke koyup bir saattan da kabarcık pişke koyam. Pişte pişip çığa. Вы помните, как звали мальчика, который взял да и ушел из дома вместе с котом? Правильно, дядя Федор. Аннары Республика Дәүләт Советы депутаты Людмила Рыбакова Астра тернәкләндерү үзәгендә булды. Биредә ул барлык балаларны һәм аларның әти-әниләрен якынлашып килүче Яңа ел белән котлады һәм 10 балага татлы бүләкләр тапшырды. Сестренки, братишки, все вместе. Гөлназ Гайни, Ринат Гениятов, Айрат Шайгалләмов, Атна яңалыклары. Кызганыч, җиңү көне ерагайган сайын илебездә сугыш ветераннары сафы да сирәгәя бара.
Аларның төгәл саны 2020 елда узачак халык санын алу кампаниясендә дә һичшиксез билгеле булыр. Киләсе елның 1 октябреннән 31 октябренә бөтен ил буенча җан исәп узачак. Халык санын алу яңаша электрон форматта уза. Гражданнар сорауларга дәүләт хезмәтләре госуслуги порталында онлайн анкета аша да җавап бирә алачак. Илебездә халык санын алу 2020 елның 1 октябреннән 31 октябренә кадәр узачак. Халык санын алуда төп игътибар яңа технологияләрне куллануга биреләчәк. Халык дәүләт хезмәтләре госуслуги порталындагы электрон исәпкә алу кагазын мөстәкыйль тутыра алачак. Дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр күрсәтүнең күп функцияле үзәкләрендә дә халык санын алу мөмкинлеге булачак. Шулай ук халык санын алучылар кагаз бланклар урынына планшетлар куллана. Әлеге яңалыклар ярдәмендә исәпкә алу процессы тагын да уңайлырак булачак. Шулай ук җыелган мәгълүматның сыйфаты да сизелерлек артачак. Безнең эшнең нәтиҗәләре буенча, республика буенча, ил буенча булган бөтен иҗтимагый җаваплы программалар төзеләчәк. Һәр авыл советларына, шәһәр бюджетларына акча бүленеп биреләчәк. Шул кеше санына карап, шуңа күрә бик җаваплы эш. Халыкта актив булсын индеме? Әлбәттә, халыкта бик актив булсын, аларның дагын ни дәрәҗәдә җаваплы һәм ни дәрәҗәдә кирәкле икәнлеген аңлап, безгә ярдәм итсеннәр дип әйтәсе килә. 4-ннән 27 октябрьгә кадәр халык санын алу традицион формада узачак. Исәпкә алучылар планшетлар белән фатирларга һәм өйләргә кирип чыгачак. Аларны тану өчен аларның махсус экипировка һәм таныклыгы, паспорты булачак. Анда социаль-демографик бланкларда социаль-демографик характеристикалар, җенес, яшь, гражданлык, милләт, телләр белү һәм файдалану, торак шартлары, миграция, мәгариф, эш белән тәэмин итү һәм яшәү өчен акча чыганаклары турында барлыгы 23 сорау булачак. Безнең кыягызда да электронный да вариант булачак карталарның үзебезгә эшләр өчен менә кыягызда безгә җайларак хәзер переписчиклар безнең электронный карта белән йөрәчәкләр. Менә шуны әйтәсе килә. Менә август айында безнең регистраторлар йөрде бит инде. Һәр авыл сайын, һәр үй янына килеп, үйнең яшиләрме, яшәмиләрме, ташланганмы, җимерелгәнме икәнлеген язып чыктылар. Һәр үйнең номеры бармы икәнлеген, урамның исеме язылганмы икәнлеген карап чыктылар. Безнең шул исәптән үз өйләре белән яшәүче кешеләргә мөрәҗәгать итәсем килә минем. Ул бит инде бер өйдә булып, бер өйдә булмыйча калырга мөмкин түгел үй номеры. Бәлки ремонт вакытында салдырганнардыр, бәлки бүтән ниндидер сәбәп буенча салдырганнар үй номерларын, урам исемнәрен. Ондайлар булса, урнаштырып куйсыннар я. Сезгә җайлырак булыр инде. Әлбәттә, безнең переписной кешеләргә дә җайлап булыр. Ул инде аннан булай. Скорый помощьлар, пожарниклар килгәндә дә үй номер язылып куйса, тизрәк табалар бит инде. Гөлназ Гайнеринат Киниятов атна яңалыклары. Әйткәнемчә, халык санын алу барышында халыкның мәшгульлеге дә билгеле була. Ул арада Россиядә иң кирәкле һөнәрләр исемлеге мәгълүм булды. Бүген һөнәрләр арасында кассир сатучыларга ихтыяҗлык зур икән. Известия хәбәр итүенчә, 2нче һәм 3нче урыннарны рейтингта пешекчеләр һәм һөнәри белем бирү педагоглары алды. Шулай ук илдә иң кирәкле һөнәрләр унлыгына юристлар, социаль хезмәткәрләр, сатып алулар буенча белгечләр, өстәмә белем бирү педагоглары һәм шәфкать туташлары керде. Киләсе сюжетыбызда телгә алыначак һөнәр ияләре бу исемлеккә кермәсә дә, аларның хезмәтен дә бик мөһим һәм кирәкле дип саныйм. Сүз ЮХИДИ хезмәткәрләре турында бара. Узып баручы елның соңгы көннәре юл хәрәкәте иминлеге сагында торучылар өчен шатлыклы вакыйга белән истә калачак. Ниһаять, алар яңа бинага күчте. Ул искесеннән әллә ни ерак урнашмаган. Яңа бинада һәр белгечнең үз кабинеты бар. Мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен дә уңайлыклар тудырылган. Яңа бинаны төзү өчен республикадан 32 миллион ярым сум акча бүленеп бирелгән. Равнение на середину. Товарищ полковник, отделом МВД России по Елабужскому району по случаю торжественного открытия административного здания отдела ГИБДД построен. Команда буенча тезелеп басу, ачылу тантанасы сценарийы минутлап язылган. Алабугада ЮХИДИның яңа бинасы ачылды. В данном объекте Бу бинада халыкка уңайлы хезмәт күрсәтү өчен барлык шартлар да бар. Дәүләт хезмәтләрен күрсәтү өчен уңайлыклар булдырылган. Тәрәзәләр саны арта, санитар бүлмәләр бар. Мин Алабуганың ЮХИДИ хезмәткәрләре тагы да эшләячәгенә ышанып калам.
Я очень рад, что... Мин үземнең яңа урында эшли башлаган елны ук шундый тантаналы рәвештә биналар ошыда катнашуыма бик шат. Безнең дәүләт җитәкчеләренә, президентыбызга рәхмәт әйтәсем килә. Халыкка хезмәт күрсәтү өчен уңайлыклар тудырыла. Яңа бина 2 катлы заманча көтү заллары иркен. Биредә халыкка 4 төрле хезмәт күрсәтелә. Бу машина йөртү таныклыгын бирү, машиналарны теркәү, транспорт чараларын җиһазландыру, куркыныч йөк ташу өчен белешмә бирү. Мисалга, бер атна эчендә 430 машина йөртү таныклыгы бирелгән. 300дән артык кеше имтихан бирергә килгән. Бер проблема бетте хәзер. Стройка артыннан йөрисе юк. Bütün внимание уделяйтербез үзебезнең эш буенча. Нәрсә әйтәсем килә, барлык автолюбительләрне, профессионал автомобилистларны якынлаш килешәгән айлыгын котлыйм. Безнең әзрәк ДТП булсын, әзрәк яраланучылар. Яңа елда яңа уңышлар бар. Менә статистикага килгәндә, Алабуга районында быел 116 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Һәлакәттә 14 кеше һәлак булган. 156 кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Яңа бинага күчкән көнне Алабуга юхидиенә яңа машинада бүләк ителде. Әлфина Хуҗина, Айрат Шәгәләмов, Атна яңалыклары. Юл инспекторлары яңа машинада патрульлек иткән арада шәһәр урманнарына кизү торырга Алабуга урманчылары да чыкты. Ник дисәгез, шәһәрдә шыршы оператив профилактик операциясе дәвам итә. Аның максаты законсыз шыршылар кисүгә юл куймау. Шыршы каракларын булдырмас өчен Алабуга урманчылыгында 8 мобиль төркем булдырылган. Алар 3 районда патрульлек итә. Бу Алабуга, Менделеевск һәм Тукай районнары. Яңа ел бәйрәмнәре алдыннан Алабуга урманчылыгы хезмәткәрләре һәм тармак оешмалары традицион рәвештә ылыслы агачларны кисүгә контрольны көчәйтә. Шыршы операциясе кысаларында урманчылар эчке эшләр хезмәткәрләре белән бергә урманнарга патрульлек итә, шыршы ташучы транспорт чараларын тикшерә. Синхрон. Нәрсә әле моннан соң килгән зыяннарыгын түләттерәләр. Аның инде misal için bir yolki 200 сум тұрса, яңа ел вақытында ол 2 мәртебе орта. Қошып урман кискенше лучше сатып алырга, базарларда сатып алу лучшырақ бола. Бізде, например, лесничество лесхозда 1 метрға тиклесе 270 сум, 2 метрға 150 сум. Қошып киссәң почти 5000 сум була. Менә шуңа күрә халыкны индим лучше законлы сатып алырга. Ким урлап кисергә, табигатькә зыян китергәнче. Кызганыч кайчагында гражданнар законны боза, акча түләмәс өчен шыршыны урманга кирип үзләре кисә. Агачларны законсыз кисү аларга зыян китерү өчен физик затларга 3000-нән 4000 сумга кадәр, урындагы затларга 20000-нән 40000 сумга кадәр, юридик затларга 200 меңнән алып 300 мең сумга кадәр административ штраф каралган. Браконьер административ штрафны түләп кенә калмыйча, урман фондына китерелгән зыянны да капларга тиеш булачак. Бик күп зыян килә икән. Ул бит менә безнең Алабуга лесничествосында гына да меңләгән бит, меңләгән штугалы. Ул законны менә аны дәүләт рөхсәт иткәне. Алар күпме басулардан урлыйлар кешене. Шуңа күрә инде законны сатып ал, или кибеттән сатып алырга кирәк искусственныйны. Элекке заманда күбрәк, менә мин бик күп танышларым хәзер менә бүгенге көндә почти бөтенесе дип әйтәм, искусственный ялка алганнар менә. Быел мин ызмайтып итеп сорадым, менә шундый искусственный ялка алдык диләр. Кыелмый да алыймы? Кыелмый да, әйбәттә. Ну, ботак, пожалуйста, хвойный лапка ансын бушка да алырга була. Акция ясап алып кайтып торатырга була. Хвойный лапка куям мин үземдәген. Исе чыксын. Исе чыксынга гына ие. Менә шулай урманны саклыйк. Хәдерен белик, дуслар. Законсыз кисү барышында механизмнар, автотранспорт чаралары, үз йөрешле машиналар һәм техниканың башка төрләре кулланылса, административ штрафларның күләме арта, кулланылган кораллар һәм киселгән агачлар конфискацияләнә. Искәртәм шыршы операциясе 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Гөлназ Гайни, Ринат Гениятов, Атна яңалыклары. Йортларыбызны кемдер чын шыршы белән, кемдер ясалма шыршы белән бизәп, яңа 2020 елны каршы алырга җыена.
Ул күсе йылы булачак. Нигәдер Россиядә Кытай календарына мода һаман узмый шул әле. Аның каравы, астрологлар киләсе ел әйбәт ел булачак ди. Кәбисә йылын начарга юраучыларның гына кәефе китер, чөнки киләсе ел кәбисә йылы. Күсе йылы шатлык китерсен өчен яңа ел алдыннан күбрәк изге эшләр эшләргә өлгерергә, бүләкләргә акча кызганмаска һәм өйгә песи алып кайтырга киңәш ителә. Күсе йылы уңышлы булсын дисәгез, берничә сынамышка игътибар итегез. Өстәлгә ак җәймә җәйгез. Чисталык символы һәм тормышыңа уңай үзгәрешләр кертергә әзерлек билгесе. Чөнки 2020 ел ак күсе йылы. Кешеләргә бүләк биргәндә эштән генә булай диегез. Чын күңелдән бүләк итәм, үземә язмыштан бәхет сорыйм. Ә инде иске проблемалардан кутылырга теләсәгез, яңа ел алдыннан иске себеркегезне чыгарып ташлагыз. Фәнни астрология мәктәбе җитәкчесе Сергей Безбородный яңа ел табынында сыер итеннән эшләнгән ризыклар булмаска тиеш дип саный. Чөнки үгез күсенең яшерен дусты имеш. Ит яратучыларга ат һәм бәрән итенә өстенлек бирергә куша ул. Пешекчеләр исә табынга төрле сырларны күбрәк куярга киңәш итә. Шулай ук чүп савыты да яңа ел алдыннан буш булырга тиеш. Табынга куясы ризыкларны әзерләп бетергәч, чүпне чыгарып түгегез. Кемнәргә үпкәгез бар, гафу итегез. Гафу итә алмасагыз, онытыгыз. Яңа елга үпкәләр белән кермәгез. Әмма Британия галимнәре уздырган тәҗрибәләр тышканнарның сыр яратмавын күрсәткән. Алар фикеренчә, бу кимерешүләр күбрәк ярма һәм җиләк җимеш ярата. Алабуганың ветеринария лабораториясында гомер итүче тышканнар да сыр түгел, сөт ярата икән. Бу кимерешүләр тоткынлыкта да бик яхшы үрчиләр. Шул сәбәпле лаборатория хайванына әверелде. Химиядагы, биологиядагы һәм медицинадагы тәҗрибәләрнең 80% тышканнарда һәм күселәрдә үткәрелгән. Лаборатория тышканнарына фән алдындагы казанышлары өчен Новосибирскта хәтта һәйкәл дә куелган. Бүтән кешелек кимерешүләргә каршы көрәшкән арада лабораториядә аларны киресенчә үрчетәләр. Әнә ничек мыжлаганнар. Лаборант Татьяна Смирнова да көн сайын бу ак тышканнарны тәмле сөт белән сыйлый. Бигрәк тә бу кимерешүләр бодай, көнбагыш, ипи ашарга ярата, хәтта корып пешән дә ашыйлар икән. Ашатмассың да, алар кешеләргә хезмәт итә бит. Районда төрле авырулар, мисалга котыру чире бармы икәнен белергә ярдәм итәләр алар. Асырыйбыз, потому что алар экспериментальный безнең шир вакытында чыкса, шир без аларны заражать итәбез и аларны ширгә каршы заражаем. Нинди ширдән? Бешенство итәбез и колибактериозга карата шушы тышканнарны заражать итәбез. Аның өчен аша билгеле була шир бармы, юкмы икәнен. Шуның булмаса инде алар чиста икән, эфир белән без вынуждены үтерергә аларны. Без дальше аларны тотмыйбыз. Между собой скрещивание начинается, алар нитәләр инде. Ничек әйтергә. Үлә башлыйлар, потом икенче районнан алып кайтып, безгә аны үрчетергә кирәк була. Казанга күп барабыз, Казанда бик каты сорый. Менә шундай нидә яшибез. Но алар безгә ни өчен диагноз кую өчен кирәк. Диагноз шир өчен кирәк. Потому что шир өчен без аларны заражаем, алар үлсәләр, скрыть ясыйбыз, ягыннан соң аларны специально карыйбыз. Тартмаларын кимереп иреккә чыкмасыннар өчен менә шулай тимер калай белән эшләп куйганнар. Әнә урам мәчесе иснәнеп кенә йөри. Бу ике тартмада ике гаилә яши. Бер тышкан икенче тартмага ялгыш йөгереп керсә, баш бетә ди белгечләр. Ят исне шунда ук сизеп алалар. Шит тышканны ашый да башлыйлар икән. Кимерешүләр кырып шәнне ашап кына калмый, үзләренә шунда оя да ясый. Шуның эченә кереп йоклыйлар, шунда балаларын имезеп үстерәләр. Алар бик үрчемле. Ана тышкан елына 6-7 тапкыр бәбиләп, бер юлы 7-8 бала китерә ала. Шушы тышканнар ялгыш эләксә кулга бик каты тешләйләр, эләктереп алалар, аларның тешләре бик үткен, кып-кызыл була, бәлки генә. Чебен кадәр генә алар. Үсәләр, ике шатнада зурайып, агарып, әйбәтләнәләр. Киләсе ел символы күселәр дә йөгерек, җитез һәм тирә-юньгә бик исләре китми торган хайваннар булу белән аерылып тора. Алар җир йөзендә кешеләрдән дистәләгән миллион елга иртәрәк барлыкка килгән. Аларның саны да планетада яшәүчеләрдән 2 тапкырга артып китә. Шунысы кызыклы, бу җанлекләр нәкъ безнең кебек йоклаганда төшләр күрә икән. Күселәр бик җанварлар, бик шустар, бик акыллы. Ел акыллы булсын, кешеләр өчен әйбәт булсын, нәрсә әйтеп әйтәм.
Тышканнар икенчерәк, тышканнар икенче. Үсе ниендә булса, тышкан икенче. Ну, кулга тотарга кыен. Кулдагылар селкенәләр, кыеналар. Гөлназ Гайни, Михаил Филатов, атна яңалыклары. Селкенәләр дигәннән, әнә бит, Габдулла Тукай әсәре буенча татар мультфильм берләшмәсе төшергән мультфильмда да сөткә төшкән тышкан бер дә югалып калмаган. Тукайның бу әсәре балаларыбызга яңа ел бүләге булсын. Ничектер белмимен, бер көн идән асты кышы тышкан, егылган да келәттә бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп карый табакта орлы, бирле, һич чыгып булмый, сыек сөт бит, бата, һич тә табактан ычкынып булмый. Йөри тышкан йөзәдер, тик торып булмый, йөрәк түзми, йөзәдер аркылы буйга, котылмак өмет өзми. Тырышмак бушка китми бит. Бираздан соң була уңай. Бу тышкан шул кадәр йөзгән, куйырган сөт тә булган май. Хәзер бит батмый, тышкан киерилеп майга аяк баскан, сикергән дә табактан ул чыгып, үз урынына качкан. И кәрендәш, син кирәксә суга бат, я сөткә бат, ит сабыр, күрсәт чыдамлык һәм дә ит гайрәт сөббат. Әйе, хәрәкәттә бәрәкәт диләр шул. Инде яңа елга ни бары 3 көн калып бара. Туачак 2020 ел шатлыкларга, яхшы хәбәрләргә бай булып, барыбызга да бәхет һәм сәламәтлек алып килсен. Юлларыбыз һәр вакыт уң, уй-хыялларыбыз якты булсын. Яңа ел кичендә теләгән барлык теләкләребез кабул булсын. Барыгызны да яңа ел белән котлыйм. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб. Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс». Только 6 дней с 24 по 29 декабря горбуша свежемороженая всего за 149 рублей 90 копеек за 1 килограмм. Магазин реальных цен. Мы открылись. Город Елабуга, Баки-Урманче, 36А. ТРК «Торговые ряды». Только 6 дней с 24 по 29 декабря
Свинина охлажденная всего 149 рублей 90 копеек за килограмм. Магазин реальных цен. Мы открылись. Город Елабуга, Бакиор-Манчет, 36А. ТРК «Торговые ряды». Мы рады вам сообщить о старте продаж земельных участков в новом коттеджном поселке Гренландия. Поселок располагается в нижней части города. С одной стороны, это продолжение улицы Казанская, а с другой стороны, окружен национальным парком Нижняя Кама и примыкает к Набережно-Челнинскому шоссе. Земельные участки площадью от 7 до 15 соток. Все участки находятся в собственности. Коттеджная застройка поселка Гренландия предусматривает строительство всей необходимой инфраструктуры для удобства и комфорта жителей. В поселке будет школа на 800 мест, 2 детских сада по 140 мест, культурные и деловой центры, гипермаркет. Земельные участки реализуются в собственность по договору купли-продажи. Вас ждут новогодние скидки. Телефоны отдела продаж 8 917 910 04 44, 8 965 609 28 28. Нет тепла на кухне. Нет света в подъезде. Не течет вода. В подъезде запах канализации. Грязный подъезд. Нужно заменить счетчики. Открытая Елабуга – ваш помощник ЖКХ. Заявки принимаются по телефону 582 22.